Хайырлы иртә без дәвам итә һәм бүген бездә чираттагы кунаклар Татар җыры лауреаты ТМТV телевизион премиясының лауреаты моңлы тавышлы җырчыбыз Илдар Әхмәтов һәм аның өлкән улы дип әйтегәннәр. Ислам. Хайырлы иртә кунаклар. Хайырлы иртә, исәннәрмесез? Исәнмесез. Исламда исәннәрсә, исәнмесез дип. Сәлам. Теләсәсең улым? Ярар, әле Исламда әле уянып безнең әңгәмәбезгә кушылыр әле. Илдар, менә сүзне ерактан башлыйсы килә. Синең балачак һәм улларыңның балачагы аерылып тора микән? Ничек уйлыйсың? Бүген без балачак, балалар тәрбияләү турында күбрәк сөйләшербез инде. Аерылып тора, безнең балачаклар гел урамда узды. Яки инде колхоз техникаларында тракторларга чыгып уйныйдык, паркларга, автопаркларга. Хәзер инде авылда инде. Хәзерге балачага күпчелек гаджетлардадыр дип уйлыйм мен. Интернет, телевизор, ләкин без алардан әзрәк шиклибез инде. Аларга да урын кертергә кирәк, чөнки 21 гасыр балаларга кирәктер инде. Ансыз булмый да инде. Барыбер дә уйнауны, элеккеге әйберләрне ташламыйбыз. Менә без балачакта агач катланып, но дип йөрдек бит, менә минем малайларга мин аннан калдырмыйм инде. Шул көрәк сабына булса да утырып, атларга атланып чабалар. Хыялда булса да атка атланып чабып карый. Илдар, менә киләсе сорау, балачакта ясаган нинди шуклык өчен искә төшкәч әллә уят булып китә? Мин аны балачакта дип әйтмәсәм, үсмер чак булгандыр инде, 16 яшьләр булган икән. Без бит инде клубларга чыгадык инде, кич белән кызлар янына башка авылларга бару дигән әйбер һәрбер кешенең күңелендә калгандыр инде ул. Минем нәрсә өчен оят, мин шул бер мотоцикл урлаганда, шул мотоциклның бензинын яндырганда пожар чыгара яздым. Шуның өчен миңа нык оят хәзердә мине искә алам. Авыл халкы алдында да бүтән күрше тирә җыелган иде инде ул вакытта. Урлаган өчен оят түгел, әмма пожар чыгара язган өчен. Аны инде әйбәт иттереп тәшләсәң буладыр инде. Шуңа үземнең ни аркасында, игътибарсызлык аркасында дип әйтәсем килә. Баш эшләмә аркасында дип. Алай икән. Менә хәзер киңәшләр бирәсеңме? Нинди киңәшләр бирәсең улларыңа? Әти кеше буларак. Киңәшләр бирәсең инде, әти кеше буларак. Ул нидән буыннан буынга күчеп киләдер инде ул. Менә безгә нәрсә сөйлиләр, безнең нәрсә колакта калган. Без инде киләсе буынга шуны бирергә тырышабыз, шуны сөйлибез, шуны киртләп куйдык. Башатларынан да суккалап инде әзрәк, малай кешегә ансы да кирәк инде аның. Ансыз булмады инде ул. Шул тәрбияне алып барабыз. Әнә кайбер элегрәк инде бигрәк тә кайбер чыбыктыраймы инең башлы кергән шәпкәйме, кай вакытта эләкмәсә дәйме әтиеңнең кайышы дип кисәтләр, киңа менә шундый кисәтләр ясыйлар милләр. Син гомумән шук балайдыңмы? Мин бик шук түгел, мин бик иркәем, чөнки мин күпчелек әби тәрбиясендә үстем. Шуңа күрә әби ничектер шундый иркәрәк иттереп шул. Шулайрак бик шук малай дип әйтмәсем мин үземне. Шундай рак иде миндә. Но бездә аның ише ниләр кулланылмады. Гомумән тәрбия вакытында шул чылтаучылыклар, кайыш белән куркыткалыйлар инде әзрәк. Но бик төшкәне булмады. Бик төшкәне булмады. Но дәрес әзерләгән вакытта башкасы үтмәгәнләре буладыр инде. Кермәймен инде шуның хәзерле аңлаткачлар иде. Кем менә дәресләрне синең белән әзерлидер, һәм синең балалар белән дәресләрне кем әзерли? Эшләрен. Безнең инде әби гел кисәтеп куядыр, әни әтиең эштән кайтканчы утырып эшләп куй, аннары соң булырга мөмкин, ачуланулар булырга мөмкин дип, шуңа әби утыртып куядыр. Без аны эшләмидек тә инде. Аннары озынай торган көн дигән әйбер бар иде инде. Мәктәпләрдә укыганда инде шул дәресләр шулар шунда эшләргән кебек булышалар инде анда безгә, шунысы әйбәт. Мен карап торам, син бик җаваплы кеше булгансың балачагыңда. Әфне балаларга кем ярдәм итә? Хәзер барыбер бит инде бакча гына барса да ниндер биремнәр бирәләр анда. Нәрсәдер эшләтәләр. Әзерлек курслары бара инде безнең 2нче елга Алла бирсә инде. 2нче елга да түгел, сентябрь айында инде мәктәпкә барабыз. Шунда нәрсә булып бетәр, кем әйтмешен. Булай әзерлек курсларына йөргәндә булышабыз инде икебез дә. Ландышта булыша, минем хәләл җефетем үзем дә булышырга тырышам инде.
нәрсә беләм, шуңа булышам инде ул. Ну безнең ислам бик матур рәсемнәр ясый ул. Рәсем ясарга ярата. Ислам, син киләчәктә кемдә булса булырга хыялланасыңмы? Бармы профессия омтылган? Син җырлап та караганың бар бит инде, әйме? Кем булыр инде? Әйт әле. Уйламадың. Уйламадыңмы әле? Исламның әле уйларга вакыты күп, әйме? Һәм менә сәхнәгә әйләнеп кайтсак, Илдар, син менә сәхнәдә бит инде шундый хисләргә биреләсең. Романтик кеше син сәхнәдә, ә менә тормышта интервьюларда укыганым бар. Мин тормыш иптәшемә очрашып йөргәндә бер букет чәчкә дә бүләк итмәдем дип җавап биргәнсең берсендә, Илдар. Монда да шулаймы бу? Шулай булды инде ул. Мин әллә ни чәчкәгә исем китми, чөнки чәчкәләрне әзрәк жәллим дә мин теге. Алар сулалар, теге нишәдер вакыт үткәч. Шуңа күрә мин кирәкле бер бирергә тырыша идем. Менә җылы юк башлар, берәр тапышкы дисеңме, аннары теге матур ниләр чыкты, теге хайваннар белән оек баш түгел инде, тапышкалар шундый матур өйгә кереп киеп йөртә. Этләр дә бар яны. Менә шуның ише теге кирәкле бер бирергә тырыштым инде мин. Шуңа теге чәчкә ул сула да бетә. Син күңел турында бик йомшак кеше булгайсың, әйме? Инде ансы шулай. Безнең шулайрак. Менә Илдар шулай ук инде теге ишетеп беләбез үзара аралашып, әйме? Сезнең икенче балагызны көткәндә, аның гомумән малаймы, кызым булуы сезне аеруча борчымаган. Сез хәтта үзегә дә махсус моны белер өчен бармаган дисең. Син шуның кадәр сабыр кеше мәллә? Дөресме гомумән, менә шулай дип әйтәләр. Әхмәтовлар үзегә дә бармаганнар, кем тугашкыдан белгәннәр икенчесенең малай икәнен дигәннәр. Дөресме бу? Дөрес дип, барыбер теге дежурный ниләргә барасың бит инде. Ул вакытта инде әйттеләр инде, теге азагына хәтле әйтмә дип теге җөрмәдек без алай дип теге инде. Ни ул теге дөрес сүз түгелдер инде. Шулай дип әйтимме соң, белдек без аның нишәнчедер ниңнән соң инде. Әллә ни әйтмәдек. Бер бала икән. Инде әллә ни кайгырмадык. Бала икән, дөньяга килергә тиеш инде. Нишәсен. Әлбәттә шулай. Менә бүгенге иртәбезне тагын да ямлап, безнең бөтен мультфильмнарда, погодида да зарядка бар име? Гомумән мәктәптә дә өйрәтәләр зарядка дип, без аны инде күп вакыт ясамыйбыз да, өйдә иртән ашыгыч булып. Менә сез өйдә ул зарядканы ясыйсызмы? Элеккәнме? Исам ясыйсызмы зарядка? Юк. Әйтә ясалмаган зарядкаларны монда булса килеп. Безнең балачактан ничектер зарядка ясарга бик нитмәделәр, өндәмәделәр. Шул безнең канга кирип калгач, без инде әйткәнемчә яшь буынга да шулай. Аларның инде шул теге балалар бакчасында инде ималым иртә белән баргач зарядка алып киттеләр. Һәрбер садикта бар инде. Шуңа гына әйтәбез. Әнә шул мәктәп вакытында эшләнми калган һәм иртән иренеп вакыт җитмичә эшләнми калган зарядкаларны әйдәге студияда эшләп карыйк һәм бәлки телевизор караучыларында инде алырбыз. Рәхим итегез. Руки шире, не спешит. 3-4, бодрость, дух и грация и пластика. Общеукрепляющая, утром ободряющая. Если жив пока еще гимнастика. Если вы в своей квартире лягте на пол 3-4, выполняйте правильно движения. Прочь влияние извне, привыкайте к новизне. Вдох глубокий до изнеможения. Очень вырос в целом мире грипп и вирус. 3-4, ширится, растет заболевание. Если хилый, сразу в гроб. Сохранить здоровье, чтоб применяйте люди обтирание. 3-4, 3-4, 3-4, 3-4, 3-4. Разговаривать не надо, приседайте до упада, да не будьте мрачными и хмурыми. Если очень вам не имется, обтирайся, с чем придется. Водными займитесь процедурами. Не страшны дурные вести, начинаем бег на месте. Выигрыши даже начинающий. Красота среди бегущих бег на месте, общий пример. Бик зур рәхмәт күнегүләр өчен, кәйфләр күтәрелеп, җилкәләр турайып китте.
Күзләр ачылды хәтта. Күзләр дә ачылды. Әйдәгез менә әлеге зарядкадан соң искә төшереп алыйк. Бүген безнең юкка гына җыелмабызны. Бүген ТМТV телеканалында зур хәйрия марафоны бара. Һәм әлеге марафонда, хөрмәтле дуслар, сез дә катнаша аласыз. Әгәр дә сезнең безнең марафонга кушылырга теләгегез булса, 34-34 кыска номерына БФ буенда благотворительный фонд дигән наз сүзе белән башлап, сез дә СМС юллый аласыз. Илдар, традицияны дәвам итеп, әйдә без дә синең белән 34-34 номерына БФ наз сүзе белән башлап СМС юллый алабыз. Шулай ук әлеге СМСта күпме акча күчерергә әзер булуыбызны да язып җибәрә алабыз. Ил төкерсә күл була диләр, хөрмәтле дуслар. Без беребездә инде 50 сумнан хәерчеләнмәбез, әйме менә балаларның йөзенә елмаю өсти алабыз, ниндидер файдалы эш эшли алабыз. Шуңа күрә сез дә, хөрмәтле тамашачылар, битараф калмасагыз иде. Илдар, сез дә буш кул белән килмәгәнсез. Biz дә буш кул белән килмәдек, шушы хәйрия марафонына кушылырга булдык. Менә шундый Сарбай. Сарбай дип әйтгәндә, шушы балаларга истәлеккә безнең гаиләдән дип әйтәсе килә. Һәм инде алар аның файдасын гына күреп, матур итеп уйнап, җыртмыйсы гына, матур итеп уйнасыннар дип, шундый менә бездән истәлекле бүләкмә улым тапшыр. Кая? Апага. Без бик рәхәтләнеп бүләк итербез әлеге Сарбайны. Һәм бүләкләр алмашу ул шундый шәп момент. Әйдәгез, без дә сезнең гаиләгезгә, Әхмәтовлар гаиләсенә исламга кулын кысып, безнең спонсорыбыздан тапшырабыз Татарстан китап нәшриятыннан менә шундый матур китапларны. Ислам, рәхәтләнеп үзең дә укы, энекәшеңә дә укы, әти-әниеңә укы, рәхәтләнеп укыгыз һәм файдасын күрегез әлеге китапларның. Рәхмәт, Игзер. Рәхмәт. Илдар, әгәр дә синең әйтер сүзләрең булса, бүгенге иртәнге эфирда тамашачыларга рәхим ит. Һәм шуның белән түгел әле бер җыр белән төгәлик, чөнки без исламның бик шәп җырчы икәнен дә беләбез. Минем әйтәсем килә, балаларны саклык, балаларны яклык, алар бит безнең җимешләребез. Шулай итеп бергә саулыкта, исәнлектә балаларыбызны карап үстергән насыйп булсын дип, барыгызны да бәйрәм белән котласы килә. Һәм инде безнең бер җырыбыз бар, Абдулла Тукай. Мин башлап җибәрәм, ислам белән бергә җырлыйбыз. Әйдәгез. Тау башына салынгандыр безнең авыл, бер чишмә бар якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямен суын, тәмен беләм, шуңа күрә сөям җаным, тәнем белән. Авылыбызның ямен суын, тәмен беләм, шуңа күрә сөям җаным, тәнем белән. Бик зур рәхмәт килгән кунакларга һәм хәерле иртә безне дәвам итеп, киләсе кунакларны көткән арада әйдәгез мультфильм карыйк.